Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Шамрутов Искәндәр Ибрахим улына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ике тума абый энеләрен Ихластан Шабакаевлар гаиләсе Амир, Мястура һәм Рамил, Клейменовлар гаиләсе Слава, Мәсүдә, Илья һәм Юлия, Давыдовлар гаиләсе Ринат, Әнисә, Рамил һәм Диана кытларга ашыгалар. Аларның җылы теләкләренә Асановлар гаиләсе дә бик теләп кушылалар. Замананы төрлесе төрлечә тасвирлый. Әмма һәр заманада, һәр чорда да бу якты дөньяга матур кешеләр туа. Шундыйларның берсе булып безнең олы күңелле, мәрхәмәтле кардәшебез галәмгә аваз салган. Ике тума кардәш булган якыныбыз безнең өчен бик якын. Безнең вакытта күпчелек очракта хәтта бер туганнар да артык аралашмыйлар. Ә менә безнең кардәшебез искитмәле олы йөрәкле. Кайгыңмы, шатлыгыңмы, ул беренче булып килеп җитеп, синең өчен кайгыра да, шатлана да белә. Тулы тормышында яраткан тормыш иптәше Асия белән алар берсеннән-берсе матур булган 3 балаларын якты дөньяга тудырдылар. Алма алмагачтан ерак төшми дигәндәй, алар әти-әниләре үрнәгендә асыл кешеләр булып үстеләр. Бүгенге көндә инде уллары Рөстәм белән кызлары Наилә үз гаиләләре белән яшәп киләләр. Ә инде Мәрьямыбыз әле үз янәшәләрендә. Олы байлыклары булып, аларның 4 оныклары да туды. Әби белән бабай буларак, бар мәхәббәтләрен, җылылыкларын бүләк итеп, аларны яратып үстерешергә ярдәм итәләр. Туганыбыз бик тырыш, булдыклы, җиң сызганып эшли торган кеше. Гомере буе үз алдына мал-туар карап тормыш алып бара. Кайткан сайын аларга ашыгып кунакка барабыз. Әлеге җылылык тулы өйдә тәмле ашлар пешкән, табын кырган. Ягымлы елмаю, олы күңел белән каршылаулары гына да ни тора аларның. Олы юбилее белән тәбрик итеп, кадерле туганыбызга нык сәламәтлек, бәрәкәтле мул тормыш, хәерле гомер телибез. Без синең гади, эшкерсез, киң күңелле, бик ярдәмчел булуыңа сокланабыз. Рәхмәт хисләребезне юллыйбыз. Язмыш җилләре каты бәрелгәндә дә йыгылмыйча, сынауларны җиңә барып яшәргә омтылуың күпләргә үрнәк. Гел шундый булып кал. Кадерле абыебыз, сиңа әле бары 60 яшь, ирләр өчен гомер уртасы. Калган гомереңдә балалар хәсрәте күрмичә, кайгыларга юлыкмыйча, үзең сайлаган гомер юлдашың белән тигезлектә гомер кичерсәң иде. Балаларың, оныкларың, туганнарыңның күңел җылысын тоеп, озын-озак еллар бергәләшеп, туганлык җепләрен өзмичә яшәүләр насыйп булсын. Әйтә күрмә картайдым дип, ылыгайдым дип ялгыш. Алда әле гомер көзең, сиңа әле бары 60. Кытлы булсын абый юбилеең, гомерең үтсен шатлыкта. Кайгы күрмә, ширне белмә, һич бирешмә картлыкка. 60-нчы яз синең бусагаңда. 60-нчы түгел, 100-нчы, узсын әйдә, картайсыннар еллар, тик картайтма бары күңелеңне. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелләрдә калсын уелып. Тәбриклебез сине чын күңелдән, барлык туганнар бергә җыелып. Хөрмәтле Искәндәр Ибрахимович, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.